Ахшам намазына чакырып әйтелгән азан тавышлары белән бергә ифтарга килүчеләр җимеш һәм су кабып, дога укып авыз ача. Алар арасында Айрат Айсин да бар. 6 яшеннән бирле әтисе белән мәчеткә намазга йөри ул. Остазы Абдулла Мортазин дәресләрендә Коръән укырга өйрәнгән. Мин апалардан күреп намазга бастым. Мин уразаны 4 ел тотам. Ураза бик авыр бирелә. Ураза кирәк ул мөселман кешегә. Бүгенге ифтарга чакырылучылар арасында төрле яшьтәге малайлар. Чара авыз ачу гына түгел, күпкә тирәнрәк тәрбияви мәгънәгә ия, ди район мөхтәсибе. Без шарт куймыйбыз, хәтта бала ураза тотучы булсынмы, намаз укучы булсынмы. Юк. Без, бу ифтар аның турында түгел. Балаларга күркәм тәрбия күрсәтер өчен, дингә, намазга, күркәм холыкка чакырыр өчен оештыра торган чара ул. Малайлар өчен район ифтары уздыру инициативасы район мөхтәсибәтеннән булса, табын әзерләү хәстәре Зәкят фондыннан. Бүгенге ифтарга кәбестә ашы әзерләдек һәм бәрәңге боламыгы кыздырган тавык белән. Бүген без менә Нурлат шәһәренә килдек. Безнең тарихыбызда мондый хәлнең әле булганы юк иде. 100-дән артык балалар өчен ифтар мәҗлесе үткәрәбез. Гомумән, Нурлат мөхтәсибәте республикабызның 48 районы арасында иң алдынгы сафларда тора. Халыкка социаль хезмәт күрсәтү, мохтаҗларны ашату, аларны киендерү һәм аларга башка төр ярдәм күрсәтү буенча. Ничә яшьтә булуларына да карамастан, малайлар бергәләп ифтарда. Мәҗлескә тәгълим үзәге каршындагы дини курсларга йөрүче хатын-кызлар да кушыла. Район мөхтәсибе Наил Әбелханов сүзләренә караганда, мондый тематик ифтарлар әле тагы булачак. Шулай ук кайнар ризык белән тәэмин итү пунктына килүчеләрне ашату да Рамазан ае кагыйдәләре буенча алып барыла. Шикәрчеләр мәчете каршындагы туклану пунктында да каты авыручы, урын өстендә ятучы 30лап кешегә кайнар ризык таратыла.